Haqiqa, bala тугач Аллаһка якынаю нияте белән һәм бала туу нигъмәте өчен рәхмәт йөзеннән хайван чалу. Галимнәребез бер тавыштан хакыйканы расланган сөннәт гамәле дип әйтәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтүенчә, малай өчен 2 сарык, ә кыз өчен 1 сарык. Һәм Корбан гаетенә чалынган сарык белән кәҗә яшь ягыннан нинди шартлар белән шикләнсә, монда да нәкъ шул ук шартлар белән шикләнә. Сарыкның яше 6 айдан, ә кәҗәнеке 1 елдан ким булырга тиеш түгел. Һәм аларның итләре дә, тиреләре дә, шулай калган нәрсәләре дә сатылмый. Хакыйкага дип чалынган малның Корбанга дип чалынган малныкы кебек үк кимчелекләре булырга тиеш түгел. Ягъни монда сукыр күзле, аксак, авыру, яинде бик каты ябык булган хайван туры килми. Хайван чалу вакыты бала тугач кына башлана. Бала туганчы чалу дөрес булмый. Бала туга 7нче көнне хакыйкага дип мал чалу мустахаб булып тора. Әгәр мөмкинчелек булмаса, 14нче көнне. Алай да килеп чыкмаса, 21нче көнне чалына. Бала көн дәврендә туган булса, шул көннән алынып 7 көн санала. Әгәр ул төнлә туса, бу төн исәп-хисапка алынмыйча, аннан соң килгән көннән хисап башлана. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Һәрбер бала хакыйка корбанның тоткыны. Бу корбан аның исеменнән 7нче көнне чалына. Шул көнне аңа исем кушыла һәм шул көнне чәче алына." Хакыйка итенең бер өлешен ашыйлар, икенчесен мохтаҗларга тараталар һәм өченче өлешен бүләк итеп якыннарга тараталар. Һәм бу сорауда шикләмә юк, ничек эшләнсә дә рөхсәт ителгән. Шикелеш тарату булсынмы, яки пешереп ашатумы, булар барысы да рөхсәт ителгән. Әлбәттә, пешереп бирү яхшырак булып санала, һәм бу гамәл яхшылыкка өстәмә һәм нигъмәтләргә шөкер итү булып тора.